Безнең хәзер Корбан бәйрәм җәйгә таба китте. Шуңа күрә без беләбез, ел саен 10 көнгә күчә безнең бәйрәмнәребез. Шуңа күрә гаит намазы ул иртәнге намазыннан соң таң аткач инде кояш инде күтәрелгәч инде аны укырга була. Шуңа күрә әгәр дә узган елларда без сәгать 7дә үткәрә идек, быел инде безнең 4:30-да, ягъни 5нче яртыда без халыкны чакырабыз. Беренче инде безнең шул вәгазь, аннан соң намаз, 4:30-да без инде үз бөтен менә шул гыйбадәт чараларны башлыйбыз. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Корбан бәйрәменә инде әлбәттә алдан әзерләнәбез. Быел без пилотный проект дип аны атадык инде. Без менә шул корбанлыкка сарыкларны үзебез әзерлибез. Ягъни безгә поставщиклар китерә инде, кем каян, төрле районнардан. Һәм без аларны бер урында җыябыз беренчедән инде. Аннан соң инде монда китертәбез. Ягъни быел безнең үзебезнең сарыклар булачак. Аның сәбәпләре төрле инде әлбәттә. Бер кеше хуҗа булса, бу эшкә әлбәттә аның сыйфаты да югарырак булыр дип өметләнәбез инде. 10нчы көнне без кичтән китертәбез, монда аерым махсус урыннарны әзерлибез. Шунда инде аларны урнаштырабыз. Һәм инде 11нче иртән без сата башлыйбыз шул сарыкларны. Шуңа күрә әлбәттә бар безнең махсус урыныбыз. Ул теге шәһәр уртасында булгач әлбәттә аңа таләпләрдә күбрәк, чөнки җәй көннәре без хәзер җәйгә таба барабыз без Корбан бәйрәм белән. Шуңа күрә шул чала торган урыннар безнең тәртиптә булырга тиеш. Әлбәттә аның тәртиптә тотар өчен бөтен санпин таләпләрне үтәргә кирәк. Һәм инде безнең махсус урыннар әзер, Аллага шөкер. Инде безгә төрле техника кирәк булачак инде. Шул ук ассенизаторлар да кирәк безгә. Шул ук су китерү кирәк безгә. Инде күпмедер, мисал өчен 200 баш чалгач инде без аннан соң бу урынны тәртипкә китерәбез. Аллаһның рәхмәте белән заказ бирүчеләр бик күп, Аллага шөкер, кеше булай. Халык, безнең шәһәрдәшләребез бу бәйрәмгә әзерләнә, алдан килеп сорашалар, заказ бирәләр. Шуңа күрә инде көтәбез, халык күп булырга тиеш. Әмма ләкин без беләбез, җәй көне инде ял көннәрне күбесе инде авылларга кайтып китә. Әмма ләкин без әзер булырга тиешбез. Biz якынча 3 көн эчендә 800-900 баш сарык чалабыз. Иң катлаулы инде шул беренче көн, иртәннән бирле обедка хәтле безнең 450 башка якын безнең корбанлык чалына. Без игълан итәбез, безгә киләләр төрле милләт кешеләре, әлбәттә инде татарларны көтсәк, монда Средняя Азияларда килеп җитә. Шуңа күрә кемнең кулы оста, шуларны сайларга тырышабыз. Алар бик күп. Без алар арасыннан инде әлбәттә сайларга тырышабыз. Һәм инде гадәтчә ел саен кем йөрүчеләр алар да килә. Шуңа күрә инде аларны көтеп калабыз. Әлбәттә аларга да карата бар төрле таләпләр безнең. Аның фартугы булырга тиеш, аның пычаклары үткән булырга тиеш. Һәм инде үзе дә шундый яхшы кыяфәттә, ашыкмыйча, дөрес итеп, матур итеп корбан чалырга белергә тиеш. Бер бәя була инде шул сарык базарында, бер бәя була. Һәм инде сугымчыларга да алар үзләре түлиләр. 700-дән артырга тиеш түгел. Хәтта без аерым моны шул бәйләрне алдан сөйләшәбез. Кешеләрдән күп акча сорамасыннар. Төрле кешеләр бар шулай бит инде. Шуңа күрә хәтта менә шул сарык сату базарында да без үзебез үз кулыбызга алгач инде әлбәттә без бәйләрне карыйбыз. Шуңа күрә безнең сарыклар шул 8дән башлап 8 мең дип әйтәм инде, 8дән башлап шул 12-13 меңгә хәтле. Анысы инде зур шундый сарыклар инде, кордючный сарыклар дип әйтәбез без аны. 15 меңгә дә булырга мөмкин. Кем ничек тели инде таравих намаз. Чалучыга бер 700 сум бирәбез, анда инде 500 сум, 200 сум чаларга 500 сум бүлеп матур итеп бөтен эшләрне эшләп бетергән.
безнең гадәтчә безнең кеше килә мәчеткә, аның инде әлбәттә шул корбан чалам һәм мохтаҗга ярдәм итәм дип аның нияте шундый. Гомумән корбан бит инде ул кариб булу, ягъни якын булу, Аллаһка якын булу дигән мәгънәсе, аның кариб якын дигән сүз. Корбан инде Аллаһ ризалыгы өчен шундый бер изгелек кылырга һәм инде шул изгелек белән Аллаһка якынырга. Шуңа күрә менә бу корбан чалып, иштән бер өлешне алар инде үзләре, әгәр дә беләләр икән, мохтаҗларны үзләре бирәләр, әгәр дә белмиләр икән, безнең монда бар махсус бер урын, кабул итү урыны инде, шунда алар бирә, тапшыра алалар, шунда безнең бабайларыбыз дугалар кылып, әмма ләкин шул итне без бүлеп, махсус бар монда безнең суткычлар, шунда тотып, инде саклап, аннан соң без тарата башлыйбыз. Берничә көннән соң итләр җыелгач, без менә шул итләрне 2 кило ярым күпме җыела. Шуны бөтен шәһәр күләмендә мохтаҗларга тарата башлыйбыз. Безнең бар икенче көн бәйрәмнең, икенче көнне инде мин форсатны кулланып, инде сәламәтлек шикләнгән инде безнең кардәшләрне чакырам. Инде рәхим итегез, Аллаһның рәхмәте белән безнең шул гадәткә керде. Икенче бәйрәмнең икенче көнне без монда төрле шул гарип гурабаларны шулай җыеп, аларны кабул итеп, алар өчен вага силәп, тәмле пылауларны пешереп, аларны шулай каршы алабыз, бәйрәм итәбез. Шуңа күрә ул безнең гадәткә керде, әлхәмдүлиллаһ. Һәм инде шунда ук хәтта без шул корбаннарны таратабыз. 11 август көнне Корбан бәйрәменә гаилә паркына килүчеләрне көндезге сәгать 1-дә төп сәхнәдә тамаша каршы алыр. Ул тамашаны укучы балалар, малайлар һәм кызлар әзерлиләр. Инде бүгенге көннән үк әзерләнә башладылар. Сөйләячәк шигырьләрен, нәшидләрен, сүзләрен кабатлы ятлыйлар, онытмаска тырышалар. Тәрбиячеләре һәм укытучылары карамагыннан тамашаның тәртибе белән узуында репетировать итәләр. Кем беренче чыга, кем ахыргы сүзне әйтә, барысын да исәптә тотып, шушы тамашага әзерләнәләр. Шулай көндезге сәгать 1-дә кул осталары ярминкәсе ачылып китәчәк. Ул ярминкәдә осталар үз куллары белән ясаган, теккән, бәйләгән һәм шиккән әйберләрне күрсәтерләр, охшаган әйберләрне сатып алу да мөмкин булыр. Шул ук вакытта парк территориясендә кызыксынган һәрбер кеше өчен төрле мастер-класслар узырлар. Ул мастер-класслар арасыннан инде елда гадәткә кергән, хатын-кызларыбыз бик яраткан һәм көткән яулык ябу мастер-классы узыр. Охшаган яулык һәм шарфларны үзләре белән сатып, алып кайтып та китергә мөмкиннәр. Шулай ук хатын-кызлар өчен махсус, бик тә кызыклы мәһенди дигән мастер-класс узыр. Ул хына ярдәмендә кул өстенә төрле бизәкләр ясау. Паркта, рәссамнар аллеясында балалар һәм килүчеләр Татарстан мәчетләре белән танышып китә алырлар. Шулай ук үзләренең рәсем ясау сәләтләрендә сыный алалар. Аннан тыш, кичкенә балалар өчен Актай ат спорты мәктәбеннән понилар чакырылды. Алар өстенә утырып, шулай гырып карый алалар. Көндезге сәгать 2-дә өлкәннәр, балалар һәм яшүсмерләр өчен төрле спорт һәм милли уеннар каралган. Һәрберегез килеп, шунда катнашырга мөмкинсез. Инде әлбәттә һәрбер бәйрәм тәмле, хәләл ризыксыз булмый. Ул исәптән паркта төрле хәләл ризыклар сатуы да каралган. Инде ул ризыкларны алып, яисә үзегез белән алып килгән ризыкларны тотып, үзебезнең матур шәһәр паркында бәйрәм көнендә гаиләгез белән, туганнарыгыз белән, балалар, дуслар белән ширәм өстенә җәймәләр җәеп, ризыкларны ашап, чәйләр эчеп, бәйрәм көнен уздыра аласыз. Рәхим итеп, Корбан гаетенә килегез. Бөтен шәһәр өчен, ягъни махсус теге мөселманнар өчен түгел, бөтен шәһәр өчен, бөтен кешеләр өчен һәрберсе килә ала, шунда катнаша ала, шунда уйнап, гаилә белән инде вакытны уздырырга, гаилә белән, оныкларыбыз белән килегез инде матур итеп бергә шул бәйрәмне үткәрик. Шуңа күрә инде сезне дә көтеп калабыз, Алла бирсә. Алхамдулиллахи раббил галамин. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Иманлы кеше ул кем? Иң беренче чиратта
Ул Аллаһка ышана, аны күрмәсә дә. Аның ясаган дөньясына карап уйлана. Каян бу кояш, күк, йолдызлар, табигать, төрле хайваннар, үсемлекләр, күлләр. Кем аларны ясады, кем аларны карый? Күк аска төшмәсен өчен, кояш төнлә чыкмасын өчен, үсемлекләр үлмәсен өчен. Фикерли торган кеше Аллаһка иман китерә. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар белән утырганда, аның янына ак киемле ир кеше килә һәм иманның нигезләрен сорый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа 6 нигезне әйтеп биргәч, ул әйе дөрес дип әйтә. Ул ир кеше Җабраил фәрештә була. Мин ул 6 нигезне шигырь итеп сөйләп күрсәтәм. Иманлы кеше диләр, иманлы бала диләр. Иманның нәрсә икәнен күп кешеләр белмиләр. Иман бит ул ышану, ышангач гыйлем алу, белеп, аңлап, яратып, бер Аллаһка буйсыну. Ышану бер Аллаһка, аның фәрештәләргә, китапларга, расулләргә, кыямәткә, тәкъдиргә. Иманның 6 нигезен өйрән син, ялкауланма. Бар галәмләрнең хуҗасы Аллаһка каршы барма. Минем Аллаһны яратып, аның ризалыгын алырга тырышасым килә. Чөнки җәннәткә Аллаһ янына кайтасым килә. Минем әнием дә, әбием дә мине нык яраталар. Ләкин Аллаһ мине алардан да ныграк ярата һәм сезне дә нык ярата. Әйдәгез Аллаһның җәннәт бакчасына бергәләп керергә тырышыйк әле. Субханака Аллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.